Hayırlı kеш, эфирде жаңалыклар, студияда мен Римма Абзалова. Бүгінгі шығарылышта. Онытырға хақыбыз yok. Районда бүйік жеңінің 80 еллығына бағышланған шаралар уза. Шисталы кек айлығы бара. Балалар үлкендеріне табиғатны соқларға үйреті. Бар көңіллілік дүнияда бар бір ем бүгін. Тоқай туған күн, туған тіл күні боларақ зурлап белгілеп өтілді. Хәзерләргә һәм башка вакыйгалар хакында тулырак 26 апрельдә Татарның бөек шагыйре Габдулла Тукайның тууына 139 ел булды. Тукай туган көн Татарстанда туган тел көне буларак билгеләп үтелә. Бәйрәм район үзәгендәге Тукай скверында һәм Мәлләтамак авылының Тукай урамында тантаналы төстә узды. Чараларда район башлыгы Альберт Хужин катнашты. Бүйік татар шагыйренә багышланган гасырларны кичкән туган телем исемле әдәби музыкаль бәйрәмгә көне дә матур килде. Тукай скверында район мәктәпләрендә белем алучы укучыларына түгел, ерак авыллардан да шактый күп бала килгән иде. Габдулла Тукайны, аның шигырьләрен белмәгән кеше юктыр инде ул. Укучылар да бик яратып укыйлар, бик яратып сәхнәләштерәләр һәм бүгенге бәйрәмгә дә бик теләп катнашалар. Хәзерге көндә Тукайны яраталар, беләләр. Аның шигырьләрен яттан сөйлиләр. Тукай конференциясына ел саен барам инде мен. Ул Орча районы Кырлай авылында бик матурлап уздырыла. Язлар җиткән саен бүйек шагыйрьнең исемен Тургай үзенең җырларына куша. Милләтебезнең кояшы булган бүйек Тукайны белмәгән, яратмаган кеше бар микән? Аның шигырьләреннән генә дә һәйкәл куярлык. Габдулла Тукайның үзенең автобиографик әсәре исемдә калганнарны бик яратып укыйлар һәм инде һәрвакыт аның ятимлек ачысын ниндидер автор турында өйрәнгәндә ул авыррак яшәгән дип чагыштырып әйтәләр. Туган телне саклауга, ана телебезне үстерүгә багышланган чарада халык язучысы, драматург Фуат Садриев, балалар шагыйре Мөҗәһит Әхмәтҗанов, шагыйрә Лилия Садриева, ветеран укытучылар, татар теле укытучылары, мәктәп укучылары да бик актив катнашты. Габдулла Тукай шоулап гөрләп килгән яз аенда туган һәм ямьле яз аенда дөньядан китеп тә барган. Бик кыска гына иҗат гомерендә безнең милләтне алга әйди торган гаҗәеп әсәрләр калдырган. Тукай әсәрләренең кыйммәте елдан-ел арта гына бара. Шура мәктәп укучылары, балалар бакчалары нәниләренең шигырьләре театральләштерелгән күренешләре белән үрелеп барды. Бәйрәмнең икенче өлеше Мәлләтамак авылында дәвам итте. Бүген без Тукай бәйрәмен үткәрәбез. Үзебезнең матур Тукай паркында. Һәм инде күргәнчә мондай Тукай бюсты бар, тик Мөсим районында безнең Мәлләтамак авылында гына бар. Һәм инде без бу парк белән һәм бу һәйкәл белән горурланабыз. Мәлләтамак авыл җирлегенең горурлыгы Тукай паркы. Районда бер шушы җирлектә генә шагыйрьнең бюсты урнаштырылган. Тукай паркы үзе туып үскән авылны төзекләндерүгә зур көч куйган. Шоллы икмәге аучык акционерлык җәмгыяте генераль директоры Рафаэль Юнусов ярдәме белән барлыкка килде. Мәлләтамак авылының каләм тибрәтүчләре Мөршидә Мамбетова, Рәсимә Шакирова да чарада үзләренең иҗат җимешләре белән таныштырды. Мөсим гимназиясе, Михайловка урта мәктәбе, Түбән Табын төп гомуми белем бирү мәктәбе укучылары чыгышларын да кунаклар яратып тамаша кылды. Минеке? Юк, минеке. Аны ничек бүлешәбез инде? Әйдә шыпшыктан сырып. Кара. Шагыйрь истәлегенә Тукай бюсты алдына чәчәкләр салынды. Бәйрәмне төгәлләп чарада катнашучылар Габдулла Тукайның "И туган тел" җырын башкарды. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөсим телевидениесе. Бүгенге көндә районда 78 тыл ветераны, 16 сугыш ветеранының тол хатыны гомер итә. 100-гә якын сугышчы баласы бар. Бөек җиңүнең 80 еллыгы якынлашкан көннәрдә өлкәннәр республика һәм район җитәкчелегеннән котлаулар кабул итә. Район башлыгы Альберт Хужин Мөслимдә яшәүче тыл ветераннарын тәбрикләп, күчтәнешләр тапшырып кайтты. Мөслим авылында яшәүче Рәшидә Хәлилова тыл ветераны. Ул сугыш чорының авыр вакытларын үзенең кечкенә генә иңнәрендә күтәреп, җиңү көнен якынайту өчен тылда авыр хезмәтләр башкарган. Күпме генә югалтулар, авырлыклар күрсәтә, бүген дә күңел көрлеген, рух ныклыгын югалтмыйча яши Рәшидә апа. Җиденче класс. Җиденче класста тутырган бер хатынның кулына тире ужакка да, суарга ярамай. Мине төшерделәр. 15-16 бар сыйыр, королик түгел, чигән лапас, балтык бир, куйдан тартып тугыл кирәбез, үзебез
сыйырска чыгарбыз, үзебез саламак кайтабыз, үзебез бузауны карайбыз. Район башлыгы Альберт Хужин республика рәисенең котлау хатын һәм күчтәнәшен тапшырды. Шулай ук үзенең тәбрикләүләрен җиткерде. Сезне Бөек Ватан сугышы җиңүнең 80 еллыгы белән тәбрик итәм дигән саулык, сәламәтлек тели сезгә. Исәнлек саулар, бик зур рәхмәт җиткерә. Авыр елларда илебезне алып калган, саклап калган өчен тылда хезмәт иткәннәрегезне искә алып бетерсен. Шулай итеп матур итеп язган. Бу көнне Мөслим авылында яшәүче Рәйсә Губайдуллина да район башлыгының күчтәнәш бүләкләрен, котлауларын кабул итте. 95 яшын тутырырга әзерләнүче Рәйсә апа әле бүген дә яхшы хәтерле, шат күңелле булып яши. Кейинде булды инде группада, шеһерләрдә булды икенче группая. Аңа булышым дип тагы көлтә бирегә барадырым. Абыйлар да бар икән. Ну, алар нәтмәдә мин җитәдерәк булдым. Бәләкәй булсам, ишенче балаем инде мин. Шулай итеп яшәдек инде, әткә киткәндә 5 бала булып калдык армияга. Район башлыгы Альберт Хужинга хөрмәтләп килүләре өчен ихлас рәхмәтләрен җиткерде тыл ветераны. Үзенең узган гомерен искә алганда күңеле тулса да, әле дә сабыр булып гомер итә ул. Җиңүчеләр буынының тиңдәшсез батырлыгы, ватанпәрвәрлеге, корыштай нык ихтияр кеше тормышыбызда һәммәбез өчен рухи, әхлакый маяк булып тора. Тантаналы бу көндә сезгә нык сәламәтлек, озын гомер, бәрәкәт һәм иминлек телим. Ветераннарыбыз район башлыгына һәм барлык мөслимләргә исәнлек, уңышлар теләделәр. Алар һәр көнне ил көннәргә тынычлык, иминлек теләп дугалар укыйлар. Картаймагыз әле ветераннар дип үзләренә дә изге теләкләрне җиткерәбез. Фәридә Гаинтинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Бу көннәрдә район бәйрәм рухында яши. Мөслим бөек җиңүнең 80 еллыгына әзерләнә. Урамнар бизәлә, биналарга җиңү көне уңаеннан баннерлар урнаштырыла. Бәйрәм уңаеннан төрле чаралар оештырыла. Бәйрәмгә әзерлек турында Фәридә Гайнетдинова репортажында. Район үзәгенең район мәдәният йорты каршында урнаштырылган йолдызлар инде бәйрәмнең бик якында булуын искәртә. Ә урамдагы баганаларга эленгән баннерлар бөек җиңү көненең хәтерләребездә һәр вакыт сакларга, тарихыбызны онытмаска өнди. Бәйрәм чараларына әзерлек һәр җирдә дәвам итә. Инде бу зур датага әзерлек эшләре иналар быел гына түгел, инде былтырдан ук башланды һәм быел ел башыннан ук инде без бу эшкә зур әзерлек белән кирештек. Менә инде урамнарыбызга без инде баннерларны алыштырдык. Урамнарга безнең бик матур 9 май быелгы елга символикасы урнаштырылды. Менә шундый зур эшләр бар һәм инде безнең Мөслим үзәгендә менә инде күреп торасыз инде район мәдәният йорты каршында менә шундый постамент дип әйтегендә йолдызлар ясалды һәм менә шулай ук без инде батырлар даны мәңгелек дигән фотостенда урнаштырылды. Мәктәпләрдә укучылар җиңү көне уңаеннан оештырылган төрле акцияларда катнашалар. Җиңү тәрәзәләре акциясына быел мәктәп укучылары аеруча актив кушылдылар. Безнең мәктәбебездә шушы 80 еллык кысаларында җиңү тәрәзәләре дип аталган эш башкарыла. Бу һәр класста башкарылып, без аны инде балаларга күрсәтергә һәм киләчәктә безнең балаларыбыз шушы бәхетле тормышта яшәсен өчен тарихыбызны онытмаска өндибез. Бу елны без җиңүнең 80 еллыгын каршы алабыз. Бу бәйрәм өчен без мәктәбебез белән җиңү тәрәзәләре акциясында катнашабыз. Бу бәйрәм өчен безнең мәктәбебездә төрле чаралар үтә. Мы готовимся всем классом к празднику Дня Победы, 80-летию, поэтому участвуем в акции по окне Победе. И вот наше окно. Мөслим йөрәге скверында урнашкан батырлар даны мәңгелек фотостенды да райондашларыбызда зур кызыксыну уятты. Бүген әлеге стендта 800-дән артык райондашыбызның фотосы урын алган. Һәр көнне стенд каршында бик күп мөслимләрне күрергә мөмкин. Мәктәп укучылары, районыбызга килгән кунаклар да әлеге стенд яныннан туктамыйча узмыйлар. 9 май җиңү бәйрәме көнендә дә район үзәгендә төрле чаралар узачак. Һәр елдагыча бәйрәм чаралары бәйрәм ярминкәсе белән башланып китәчәк. Бәйрәм ярминкәсе була, парад военной техники быел без эшлибез, демонстрация бу коллективларның, оешмаларның үзәк мәйданда безнең бәйрәм концерты була. Бу Сабантуй паркының кече амфитеатрында безнең куелачак менә шул парадта катнашкан военный техника. Концерт безнең башлана торган була 19:30-да Сабантуй паркының кече амфитеатрында һәм сәгать 9-да 80 еллыкка багышланган бәйрәм салюты булачак.
Бик күп югалтулар һәм авырлыклар бәрабәренә яланган җиңү бәйрәме һәрберебез өчен бик кадерле. Инде 80 ел узып китсә дә, әлеге тарихыбызны онытырга беребезнең дә хакы юк. Илләребез тыныч, күкләребез аяз булсын. Фәридә Гантинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. 25 апрельдә җиңү диктанты акциясы үтте. Илебез халкының герои күткәне турындагы белемен Россиянең 35 меңнән артык мәйданчыгында 90ннан артык илдән төрле һөнәр ияләре барлады. Акциянең төп максаты белемне бәяләү генә түгел, тарихи үткәнебезгә хөрмәт тәрбияләп, Россия гражданнарының бердәмлек хисләрен ныгыту һәм буыннар арасында бәйләнешне саклауда. Әлеге чараны Бердәм Россия сәяси партиясе үткәрә. Быел ул 7нче тапкыр оештырылды. Җиңү диктантында катнашу өчен Татарстанда 361 мәйданчык булдырылган. Шуларның 16-сы Мөслим районындагы мәктәпләрдә теркәлгән. Чарада катнашучылар 25 апрель көнне көндезге 12-дә туры эфирга кушылды. Һәр елдагыча аңа Бөек Ватан сугышы ветераны старт бирде. Диктант Победы – это крупная просветительская акция, которая проходит в знаменовании Дня Победы. В этой акции могут принимать участие все желающие. Целью данной акции – это то, чтобы увековечить те подвиги, которые совершал народ о великой кровопролитной войне. Поэтому все должны знать и не забывать наши исторические события. Бу көнне диктантның район мәктәпләрендә, үзәк китапханәдә һәм мизгел яшьләр үзәгендә язучылар тестларны махсус бланкларда эшләделәр. Оештыручы буларак диктант Победы безнең инде бердәм дәүләт имтиханы кебек һәр вакыттагыча бланклар тутырыла. Балалар кара гелевый ручкалар белән эшлиләр. Вакытка эшләр эшләнеп бетү белән дә Казанга турыдан-туры җибәрелә. Быелгы акциянең яңалыгы шунда, сорауларның ширеге махсус хәрби операциягә багышланган иде. Катнашучылар махсус бланкларда барысы 25 бирем үтәде. 15 сорауның җавабын сойлап алып булса, 10 сорауга җавапны кыска итеп язарга кирәк булды. Биремнәрне эшләргә 45 минут вакыт бирелде. Башта әзерләнмәгәнем, но монда бик авыр вопрослар булмаган. Мин думаю, аны бөтен кеше белә. Бик авыр булмады шуның өчен. Анда төрле вопрослар ләкте, например, полководецлар турында, завод кайсы заводтан нәрсә ясадылар, нинди оружиелар булды. Мизгел яшьләр үзәгендә, авыл мәктәпләрендә, Мөслим урта мәктәбендә һәм гимназиядә укучылар белемнәрен компьютер белән җиһазланган бүлмәләрдә сынадылар. Әлеге масса күләм патриотик чарада һәркем катнаша ала. Моның өчен акциянең сайтында теркәлергә кирәк. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Район үзәк китапханәсендә җиңү көнен алып килә язлар исемле чара үтте. Исеменнән үк аңлашылганча, ул бөек җиңүнең 80 еллыгына багышланган иде. Районыбыз өлкәннәре чарага кунак итеп чакырылды. Чараның хөрмәтле кунаклары собый чактан ук ятим калган. Әти сүзен әйтергә тилмереп яшәгән. Бәхетле балачакларын сугыш урлаган райондашларыбыз. Холык язучысы Фуат Садриев, сугыш чоры балалары Фәрдия Гәрәева, Гөлсинә Гаязовалар булды. Башларын тимрәү бастырды. Ишай дип әйтсәк сезгә аңлашылыр. Ул түгәрәк булып кыштык тора. Улларда сөйәл, аны сез күз алдына китерә алмыйсыз. Менә шушы бармагымның инде менә шулай утыра дисез. Бүтән җирдә ул менә шушы ризык җитмәгән, витаминнар җитмәгән. Чарага килгән мәктәп укучылары райондашларыбыз чыгыш ясаучыларның һәр сүзен йотлыгып тыңлады. Бәйрәм дигәч, күбебезнең күз алдына дәртле җыр биюле, шот авазларга күмелгән мизгелләр килеп баса. Әмма шул бәйрәмнәр арасында күз яшьләре белән искә алына торганы бар. Ул бөек җиңү көне. Бу датаны якын айткан Бөек Ватан сугышы ветераннары арабызда юк инде. Тыл ветераннары сугыш чоры балаларының да софлары кими бара. Безнең инде сугыш чоры балалары да инде бик эс калып киләләр. Бу эчтәлекле чарага безнең инде мәктәп укучылары, өлкәннәребез бик теләп киләләр. Чөнки чара бик үтемле, бик күңелгә үтеп керә торган була. Сугыш чоры балалары инде алар безнең хәзер аяклы тарихыбыз. Без алар белән очрашырга тырышабыз, алардан мәгълүматлар алырга тырышабыз. Безгә алар белән очрашу бик күңелле. Аларның да софлары сирәгәйде, булганнарның инде кадерен белергә кирәк. Алар белән безгә күбрәк очрашырга кирәк. Моннан 30 ел элек үземнең класс белән Бөек Ватан сугышы тамамлануга 40 ел булган вакытта шул бәйрәмне каршы алганда без тыл ветераннарын ныклап өйрәндек.
оларға хатлар яздык. Бик зур иттереп, шушы китапханәдә исән булганнарын кунакка чакырып, шулар белән очрашып, өстәл янында укучылар белән утырдык. Укучылар да чарага ныклы әзерлек белән килгән иде. Очрашу сугыш тематикасын яктырткан җырлар, шигырьләр белән бергә үрелеп барды. Лилия Шәймиева, Динар Нурытдинов, Мөслим телевидениесе. Бөек Ватан сугышы чорында яшәгән өлкәннәр тыныч, имин тормыш тели. Алар сугыш китергән авырлыкларны үз җилкәләрендә татыган. Кызганыч, дөнья бүген дә тыныч түгел. Махсус хәрби операция барганда районыбыздан да йөзләгән ир-егет катнаша. Шул ук вакытта Татарстанда Африка корпусына егетләр җыялар. Бу Россия оборона министрлыгы подразделениесе. Контракт төзегәндә хәрбиләр бер юлы 2,5 миллион акча ала, айлык хезмәт хакы 230 мең сумнан башлана. Сайлап алу пунктлары республиканың 2 шәһәрендә, Казанда һәм Йоршаллыда эшли. Африка корпусында хезмәт итүнең һәм контракт төзүнең нечкәлекләре хакында алдагы сюжетта. Татарстанда Африка корпусын җыю дәвам итә. Бу Россия Федерациясе кораллы көчләре составындагы бүлек. Кандидатларга таләпләр катгый. 18-дән 45 яшькә кадәрге яшь ул гади хезмәткәрләр һәм сержантлар өчен, прапорщиклар, офицерлар өчен 55 яшькә кадәр. Здоровье важный спектр, поскольку ребята выполняют задачи в условиях жаркого климата на африканском континенте. Но мы рассматриваем людей, даже если у них есть какие-то ограничения по здоровью, но это больше в индивидуальном порядке. Вот. Ну, в основном у нас ребята приходят именно категория А, А1, то есть такие здоровые, сильные, крепкие. Кандидатлар наркологик һәм психоневрологик диспансерда исәптә торырга тиеш түгел. Тагын бер таләп, Африка корпусына Россиядә яшәүчеләр генә бара ала. 2 гражданлыгы булган кешеләр алынмый. Шулай ук авыр матдәләр буенча хөкем ителгән кешеләр дә монда җибәрелмәячәк. Кандидатларга анкеталаштыру узарга туры киләчәк. Әгәр алар куелган таләпләр буенча якын килсә, хәрби хезмәткәрләрне сайлап алу пунктына чакырылачаклар. Часть медицинских справок собирает он у себя по месту жительства. Остальную медкомиссию он проходит по прибытию к нам. Девушки нужны, медики с образованием, фельдшеры, медсестры до 45 лет. Вот. Естественно, у нас есть медицина, как в любом военном подразделении. Так что девушек мы тоже рассматриваем. Африка корпусы сугышчылары шетел бүлекчәләрендә укыту, дәүләтнең беренче затларын саклау, террорга каршы көрәшү буенча шөгыльләнәчәкләр. Бүген корпуска пилотсыз очкыч операторлары, мотовукчылар, танкистлар, механик йөртүчеләр һәм башка белгечләр таләп ителә. Барысы да хезмәтнең кайсы юнәлештә булачагына бәйле. Хәрби хезмәткә әзерләнү 1 айдан 3 айга кадәр дәвам итә. Бу вакыт эчендә хәрби хезмәткәрләрне барысына да өйрәтәчәкләр. Дополнительно с ними занимаются инструктора, обучают основным навыкам огневой подготовки, топографии, миновзрывного дела, медицинской подготовки. Вот. И ему параллельно готовятся документы на выезд. Аннары хәрби хезмәткәрләр командировкага китә. Ул ярты ел дәвам итә. Аннан соң хәрбигә отпуск булырга тиеш. Фәридә Гантинова, Динар Нурытдинов, Мөслим телевидениесе. 26 апрельдә халыкара Чернобыль һәлакәтен искә алу көне иде. Шул уңайдан батырлар йортында Чернобыльчеләр белән очрашу узды. Анда Чернобыльчеләрне тормыш иптәшләре һәм мәктәп укучылары да катнашты. Чернобыль атом электр станциясында булган һәлакәткә быел 39 ел тулды. Әлеге вафатны чистартуда Мөслим районыннан 13 ир-егет катнаша. Ни кызганыч, бүген аларның 4-се генә исән-сау. Очрашуда катнашучы ветераннар бу вафатның кешелек тормышы өчен бик куркыныч булуын һәм зур югалтулар алып килүен сөйләделәр. Bizden 13 kişiden hadir, niye biz yok, 9 kişimiz yok indi hadir. 13 kişi, 9 kişimiz yok, 4 de kaldık indi hadir. Станциянın üzerinde buldum indi men. 4. blok yağına bir güne gittiler, bir 10 minutka, mütemelde gitmediler. Kubrak şu 3. blok bilen iki orada işledik biz. Очрашуны музей хезмәткәре Венера Мирхаҗиянова алып барды. Район башкарма комитеты җитәкчесенең социаль-мәдәни мәсьәләләр буенча урынбасары Марина Бәдретдинова очрашуга килгән Чернобыль вакыйгаларында катнашучыларга, аларның тормыш иптәшләренә тирән рәхмәтләрен җиткерде. Сегодня вот мы, эти ликвидаторы большой катастрофы, они именно ценой своей жизни предотвратили то, чтобы именно
наш мир, окружающая среда, наша планета, именно они остановили всю эту катастрофу, чтобы сегодня был мир на нашей земле. Туган якны өйрәнү музейының фәнни хезмәткәре Рауль Тимкен тарихта булган шундый хәлакәтләр хакында видео сюжет аша таныштырды. Мизгил яшьләр үзәге хезмәткәрләре барлык кунакларның түшләренә Георгий лентасы кададылар. Аларның балалары булырга тиеш булган. Чөнки моннан соң инде радиация алып, алар бала табырга тиеш булмаганнар. Монысы бер, аннан икенчесе инде алар реабилитация үткәннәр. Озак кына еллар һәм инде барыбер радиация үзенекен итә, күбесе инде ширләр алып безнең арадан киттеләр. Бик нык нитеп ябыгып, шу хәт здоровьесын нык югалтып кайтты, нык кызганыч булды инде безгә, балалар яшь иде ул вакытта. Онда киткән кешеләр күбесе яшьләре, менә кайткан берсе 3 көн тормастан, 15 көн тормастан бик күп кеше һәлак булды. Бу шу хәтләтеге үзебезнең апасы врач булганга микән белмим. Лечение, санатория. Әдерәк шул помогать итте микән, әз генә булса да яшәп калды. Чернобыль афәтендә катнашучыларның саны көннән-көн кими бара. Ләкин без исәннәрнең әлеге тарихны һәм анда катнашучыларны онытырга хакыбыз юк. Мондый фаҗигаләр башка кабатланмасын. Фәридә Гантинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Мөслим туган якны өйрәнү музейында әледән-әле матур чаралар булып тора. Күптән түгел музейда төсләрдә бәйрәм хисе дип исемләнгән картиналар күргәзмәсе ачылды. Күргәзмәнең үзенчәлеге шунда, биредә бары тик кабак белән бәйле картиналар гына урын алган. Күргәзмәне ачу тантанасыннан Гөлназ Җәлилова репортажы. Матурлыклар бердә юкмыни. Мөслим туган якны өйрәнү музейының күргәзмәләр залы бер кайчанда бушап тормый. Төсләрдә бәйрәм хисе дип аталган яңа күргәзмәдә рәссамнарның кабак образы үзәккә куелган картиналары урнаштырылган. Тантаналы чарада Казан шәһәреннән, Саба районыннан иҗат әһелләре дә катнашты. Кабак дигәнне сүзне алсак, кабак инде культура дип әйтергә кирәк. Ләкин иштәрегенә килгән вакытта биттә үләмле икән. Шуңа күрә инде менә бу ясалган бу картиналар әлбәттә безнең балаларыбызга, көннәребезгә, ветераннарыбызга әлбәттә мәдәни бер сәнгать үрнәге булсын иде. Үзенчәлекле күргәзмә оештыру идеясын коллегаларыбыз Саба дулкыннары телерадио компаниясе коллективы күтәреп чыккан. Моннан 21 ел элек Сабаның нәкъ үзәгендә көз көне сентябрь ахырында кабаклар җитешкәч без бәйрәм үткәрә башладык. Без моны халык белән эшлибез, халыкны чакырабыз. Бу үзенә күрә бер Сабан туе шикелле була. 21 тапкыр үткәргәннән соң шушы бәйрәмгә килик әле дип миңа Татарстан Республикасының халык рәссамы безнең якташыбыз Мөдәррис Аби Минхажев мөрәҗәгать итте. Әлфия, менә шушы бәйрәмгә бер 30 картина алып килсәк, художниклар ясаган кабак турында ясап, кабакның ни кадәр дәрәҗәдәге ризык һәм яшелчә, җиләк җимеш икәнен халыкка да аңлатык диде. Рәссамнарыбыз иҗатын таныту, сәнгать ярдәмендә милли хис туйгыларны үстерү максаты белән янып йөрүче күргәзмәне оештыручы Мөдәррис Минхажев чарага үзе белән дәрәҗәле кунаклар да алып килгән. Кабак татарның электән яраткан ризыгы, әле татарлыгы 50нче еллар ахырында юмлап яшелчә үстермәгән вакытта, кыяр, помидорлар ул вакытта нәрсә юк. Чөнки бөтен бәрәңге бакчаны тутырып бәрәңге утырталар иде. Ашарга җитмәгән ул вакытта. Ләкин шушы бәрәңге арасында яки бәрәңге кылында турист өемнәрендә кабак үстерәләр иде. Һәм менә бердән бер шушы яшелчә кабак иде ул вакытта. Монда безнең 34 рәссамның эше нәрсә кызык, менә мин шунда басып торам да күрәм, һәрбер картина артында рәссамның үзен дә күрәм. Алар куанып басып торган кебек тоела. Бакчабыздагы иң зур җимеш, аның кадере артты менә шу күргәзмәдән соң. Кабак безнең гомумән без аңа игътибар бирмибез икән. Ул матурлыгы белән дә, тәме белән дә ул бакчабызның күрке. Чәчәге ничек матур. Чараны Татарстанның халык артисты җырчы Рөстәм Маликов, композитор Рафинат Салахов, композитор Минислам Кәримов чыгышлары бизәде. Үзенчәлекле күргәзмә белән ай дәвамында танышырга мөмкин булачак. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.
Апрель айы жырның сөйші балалар үшін еш бірлер фестивалі білән истәлеклі. Район күләм талантлы балалар фестивалі бұйыл 31-ші тапқыр озды. Еш йылдызларның шығышы білән коллегаларыбызда танышып қайтты. Яш бирләр район фестивале һәр вакыт бик күп балаларның үзенә җыя. Әлеге фестивальдә 10 яшькә кадәрле кызлар һәм малайлар катнашып, үзләренең җырга, биюгә, нәфис сүзгә осталыкларын күрсәтәләр. Без бу юлы хәрби темага булгачтан, шул темага җырлыйбыз. Һәм кошык белән бию, военный киемнәр белән. Балалар яраталармы фестивальләрдә катнашырга, кыенсынмыйлармы? Балалар бик яраталар катнашырга. Совет мәктәптән килгән идек. Мин фортепианода шөгыльләнәм. Амали фортепианода шөгыльләнәм. Без үзебез көйләрне монда уйныйбыз. Фестиваль хәзердән авыр булмадымы соң? Авыр булмаган иде, мин монда уже булдым. Минем кыз әле бәләкәй, беренче кружокка да йөртмәйбез. Садикта ул су апалары әзерләде. Бию белән, җыр белән чыгыш ясыйлар. Фестивальның зоналарда узган чыгышларында 300-дән артык бала чыгыш ясады. Гала концертта 200-гә якын бала катнашты. Чыгыш ясаучылар арасында күмәк биюләр, җырлар белән бергә аерым башкаручылар, төрле уен коралларында уйнаучылар да бар иде. Сәхнәдә чыгыш ясаган һәр балага фестивальның дипломы һәм күчтәнәч бүләкләре тапшырылды. Сандугач баласына чагыштырсаң, безнекеләр матуррак. Аларның җырмыннарын чагыштырсаң, аларның киләре матуррак. Чөнки алар безнең киләчәгебез, алар безнең бәләкәй нәни артистларыбыз. Һәм алар бүген зур сәхнәдә. Бүген Мөслимдә шын талантлар үсә. Мөслимбездә балаларга үз осталыкларын күрсәтү өчен бөтен мөмкинлекләр бар. Сәхнәдә чыгыш ясаган һәр балага афәрин диясе килә. Аларның һәр кайсының яулыйсы үрләре, ирешәсе җиңүләре тагын да күп булсын. Фәридә Гаинкинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Бүгінгі шулар мен Римма Абзалова сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.